Күңел ирген. Җәйне без башлыйбыз оп оп оп. Кайтабыз биләргә без ашкынып. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Сезне Сәләт FM дулкыннарында сәламнәргә бик шатбыз. Бүген 21 февраль бик үзенчәлекле көн. Без аны барыбыз да көттек һәм ниһаять ул килеп җитте. Ике сәгатьтән соң без Сәмрух премиясенең барлык җиңүчеләренең исемнәрен белербез. Финалга чыгучылар бер-берсен котлыячак, хис-тойгыларга биреләчәк, ә без аларны алкышлап, бер ел буе көткән мизгелдән ләззәт алачакбыз. Ә әлегә исегезгә төшерәм. Бүген 21 февраль, Казанда 12 градус салкын, урамда әле һаман да кыш. Ләкин без барыбыз да язны көтәбез. Бүген без барыннан да ныграк яраткан һәм көткән эссе җәйгә чумачакбыз. Киләсе композиция безгә җылынырга һәм чын җәйгә чумарга ярдәм итәчәк. Киттек! Әйдә кара офыкларга, нурлар булып таңнар ата, бездән нур булып тоелабыз. Бөтен адамнар арасында, без сәләтләр мирасында, китаптан бергә тоелабыз. Бергә, бергә! Яшә җирдә йөрәк тибешеңне тоеп. Yo! Yeah! Ага. Woo! Ey! Ey! Чук, чук, Сәләт чук, мондамы? Сигезенче Сәмрух премия каршыла. Сәләтнең иң шәпләре, иң иңнәре каршында. Барысы да берәтә, йөрәктә элемтә. Күпме юллар үттеләр килер өчен бирегә. Кычкырабыз алда гел, монда рәхәт бел. Акыл һәм рух һәм тел генә түгел. Кыш көне Сәмрух саклый җил давылдан. Җәй көннәре күрешербез яңадан. Эй! Читтән генә карап торма, без бит бергә кыю атла, курыкма, той күңелеңне. Yeah! Һәрбер йөрәк мәхәббәтне аңлатырга бит сәләтле, кушыл безгә, той үзеңне. Сез әзерме? Яшә җирдә йөрәк тибешеңне тоеп. Тагы! Яшә җирдә йөрәк тибешеңне тоеп. Эй! Бердәм булганда йөрәкләр! Yeah, yeah, ey! Монда тик таныш исемнәр, әйдаманнар, Баш җитәкләр! Без җыелдык бу сәхнәдә. Бу сәхнәдә каршы алыгыз Самрух ел премиясенең финалистлары, ел директоры. Ел өлкән әйдаманы номинациясе. Эй, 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 эй. Ел сәлкеше номинациясе. Алкышлар! Ел сәлкеше. Ел сәлкеше. Ел сәлкеше. Ел сәлкеше. Ел клубы номинациясе. Ел клубы. Йөз ел клубы. Эй. Ел методисты номинациясе. Ел кулдашлары номинациясе. Кулдашлары, кулдашлары. Эй. Кулдашлары. Ел әйдаманы номинациясе. Эй. Эй. Сәләт җырлый номинациясе. Сәләт җырлый. Эй. Сәләт җырлый. Сәләт җырлый. Сәләт җырлый. Сәләт җырлый. Сәләт җырлый. Сәләт җырлый. Оп. Һәм инде Ел аланы номинациясе. Бергә булганда йөрәкләр. Әләп, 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 әләп. Че, че. Эй, эй, эй. Монда тик таныш исемнәр, әйдаманнар баш итәкләр, сәлкеш идек кичә генә, кичә генә. Сезнең алкышлар Сәләтнең якын дусты Илгиз Шәйхразиев һәм Сәләт активисты Рафаэль Камалиев. Каршы алыгыз, сәхнәдә Сәмрух премиясенең алып баручылары, Татарстан Республикасының атказанган артисты, Сәлкеш әйдаман, Сәлкеш әнисе Гөлназ Сафарова һәм әйдаман Сәләт активисты Татар радиосының баш мөхәррире Рамил Шәрәфиев. Каршы алыгыз! Хәерле кич, кадерле дуслар, сәлкеш әйдаманнар, баш җитәкләр, Сәләт берләшмәсенең активистлары! Исәннәрмесез! Сәләтнең сәләтле яшьләрен бүләкләү 8-нче Сәмрух ел премиясендә кайнар сәламлибез сезне. Без кабаттан пирамидада, без кабаттан бергә җыелдык. Әйдәгез әле шушы хөрмәткә бер көчле, көчле итеп алкышлыйк әле бер-беребезгә. Хәерле кич! Һәм бүген кич буе безнең белән бергә Карина Халяпова, Рафаэль Камалиев, Илназ Мәҗитов һәм без яраткан, сез яраткан Сахар, ягъни Шикәр төркеме. Сегодня мы подводим итоги работы движения «Сәләт» за 2022 год. Говорим спасибо и награждаем тех, кто своим трудом и активностью развивается сам и, конечно же, развивает «Сәләт». Сигезенче Сәмрух ел премиясе. Бу 8 ел эчендә премиябезнең нәтиҗәләре дә шактый. 15 номинация, 700 катнашучы, 100 эксперт, 74 җиңүче. Бүген бу җиңүчеләр исемлегенә тагын 28 исем өстәләчәк. Һәм шунысын да әйтеп китәргә кирәк, шунысы да шатлыклы. Бүген әлеге премияне безнең бөтен дөньяда карый алалар, чөнки YouTube каналында туры трансляция бара. Дусларыбыз Адем Production онлайн рәвештә трансляцияли, матурлык, эстетика, сыйфат, Адем Production гүзәллек тудыра. Әйдәгез аларга да бер алкышлар бүләк итик әле. Гөлназ, 2023 ел Сәләт өчен нәрсә белән билгеле? Мин шунысын әйтә алам, Сәләткә 18 мең сәлкеш, 550 әйдаман, йөзләгән баш җитәк һәм Сәләт дөньясына әле тагын аларның меңәрләгән әти-әниләре дә килеп кушылачак. Ә бу нәрсә дигәнне аңлата? Димәк, Сәләт тагы да масштаблырак булачак, Сәләт тагы да киңәячәк һәм тагы да ныгыячак дигән сүз бу. Шулай, дөрес, бу һичшиксез шулай. Әмма 2023 ел Сәләт өчен 30-нчы сезон елы. Күз алдына китерә аласыңмы? 30 ел рәттән Сәләт аланнары сәлкешләрне берләштерә. 30-нчы сезон Алла бирсә алда көтә. Менә 29-нчы сезон нәрсәсе белән истә калды? Нәтиҗәләр ясап, без моны искә алырбыз. Сәләт, сез әзерме? Димәк, без әзер һәм әйдәгез бергәләп искә төшерик. 2022 ел нинди яңалыкларга бай булган? Игътибар экраннарга. Внимание на экран. 1994 елда 65 бала һәм бер аланнан башланган Сәләт хәрәкәте бүгенге көндә Татарстан гына түгел, татарлар яшәгән барлык төбәкләрдән килгән балаларга һәм яшьләргә зур мөмкинлекләр бирүче системага әверелде. 2023 елда Сәләтнең 30 нчы сезоны үтәчәк. Хөкүмәтебез һәм шәхсән Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән 2022 елда Сәләттә йөзләп проект тормышка ашырылды. 25 белем бирү сәламәтләндерү аланы эшләде. Болгар туган тел форумы оештырылды. 2022 елда гражданлык җәмгыятен үстерүгә Татарстан Республикасы грантын отып, Сәләт корпоратив университетының күчмә сессиясе үткәрелде. Казан 2022 елда Ислам хезмәттәшлеге оешмасының яшьләр башкаласы статусы кысаларында 72 илдән килгән 10 меңнән артык катнашучыны берләштергән 10 зур масштаблы чара уздырылды. 1997 елдан башлап без Биләргә кайтуыбызны дәвам итәбез. 2022 елда Сәләт халыкара яшьләр уку-укыту форумы алты профильле смена форматында үтте. Форум дәвамында Биләр җирлегендә Җанлы Сәләт туры эфир студиясе эшләде. Меңләгән тамашачы Сәләт яңалыклары белән онлайн форматта таныша алды. Ел буена 30 меңнән артык язылучы социаль челтәрләр аша Сәләтнең барлык проектларын күзәтеп барды. Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов катнашында Кырымдагы Сәләт Ак Барс яшьләр үзәгендә беренче аланнар ачылды. Сәләт Батыр яшьләр үзәгендә төзелеш эшләре төгәлләнде. Татарстан һәм Башкортстан республикаларында, Самара өлкәсендә 22 төбәк Сәләт клубы үз эшчәнлеген алып бара. 2022 елда Сәләтнең фәнни һәм уку-укыту эшчәнлеген бер мәгариф системасына берләштерүче проектлар буларак академик Мәхмүтов исемендәге Фәнсар мәктәбе, аның республикакүләм фәнни-практик конференциясе, республикакүләм Әнвәр Хәйри укулары, Бохараев укулары фәнни семинар-хакатоны, Санак Лаб уку-укыту лабораториясе, Сәләт активы мәктәбе, Сәләт Олимп фән олимпиадаларына һәм бердәм дәүләт имтиханнарга әзерләү мәктәпләре уздырылды. Әйдаманнар мәктәбе Сәләтнең җәйге проектлары өчен йөзләп баш җитәк, укытучы, методист, 500 ләп әйдаман әзерләде. Безнең фикер татар телендәге дебатлар лигасы кысаларындагы Ислам хезмәттәшлеге яшьләр форумының Евразия региональ үзәге белән берлектә беренче дебатлар чемпионаты үткәрелде. Мирах интеллектуаль клубы уеннары, Атлант клубы өстәл уеннары, Әдип Әлмир кубогына шахмат турниры, Бикмуллин исемендәге республикакүләм Бикафест яшьләр җыр шигърият фестивале, Латыфи исемендәге Сәләткә нур булган йолдызлар ачык әдәби конкурсы үз эшчәнлеген дәвам итте. Ел дәвамында эшләүче Фәнсар, Йолдызлы үзәкләрендә атна саен Сәләтнең төрле проектлары уздырылып килә. Сәләт йортын сәләтле балалар һәм яшьләр белән эшләүче заманча үзәккә әйләндерү эше алып барыла. Уңайлы, сыйфатлы, инновацияле виртуаль Сәләт дөньясы дип аталган яңа санлы платформаны кулланышка кертү процессы бара. 2022 елда әти-әниләре Сәләттә тәрбияләнгән мәктәпкәчә яшьтәге балаларны җыючы һәм үстерүче Бәләкәч клубы үз эшчәнлеген яңартты. Сентябрь аенда беренче сыйныфка 15 яңа укучы кабул иткән Сәләт Асылташ мәктәбендә өч сыйныфта 54 укучы белем ала башлады. Татарстан Республикасы Рәисе кушуы буенча Казан, Алабуга, Яр Чаллы, Актаныш, Түбән Кама һәм Әлмәттә полингваль Адымнар мәктәпләрендә 17 Сәләт сыйныфы ачылды. 2022 елда Сәләт 20 меңләп баланы, яшьләрне һәм укытучыларны берләштерде. Шулай итеп, без бүген 2022 елга нәтиҗә ясыйбыз. Сәләт мөмкинлекләр мөхите. Акыл, рух, тел берлеге. Шәп видео! Бер видеога бөтен эшчәнлекне дә кертеп сыйдырып бетереп булмый, ләкин без күрәбез күпме көч, күпме хезмәт һәм күпме энергия. Әфәрин, Сәләт! Әйе, Гөлназ, моны сүз белән генә әйтеп бетереп булмый. Бу мохиттә кайнап, Залдагы энергетиканы сизәбез, әйме? Дөрестән дә, бу видеодагы мөхитне ничектер аңлап бетерер өчен, сизергә өчен аның эчендә яшәргә кирәк. Сәләт чынлап та ул мөмкинлекләр мөхите. Дуслар һәм фикердәшләреңне табу, иң шәп проектларны чынга ашыру мөмкинлеге. И сегодня самое частое слово, которое будет звучать на этой сцене, это будет слово «спасибо», «рәхмәт». Мы предлагаем прямо сейчас громкими аплодисментами поприветствовать наших ключевых партнеров. Чиксез рәхмәтебезне иң беренче чиратта Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнехановка белдерәбез. Большое спасибо правительству Республики Татарстан. Министерству по делам молодежи, Министерству образования и науки, Министерству культуры, Министерству строительства, архитектуры и жилищно-коммунального хозяйства, Министерству цифрового развития, государственного управления, информационных технологий и связи Республики Татарстан, Академии наук, высшим и средним учебным заведениям Республики Татарстан, муниципалитетам и их руководителям, а также всем, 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 всем громкие аплодисменты всем тем, кто поддерживает и всегда вместе с движением «Сәләт». Әйдәгез, партнерларыбызга рәхмәт йөзеннән көчле алкышлар. Сәләтне э, Аллага шөкер, хәзерге көндә бик күп кеше үстерергә булыша һәм э, мисал буларак менә шушы Сәмрух ел премиясе. Җиңүчеләр э, партнерларыбыз бүләкләре һәм акчалата премия белән бүләкләнде. Һәм моның өчен махсус Фанд Сәләт платформасы булдырылды һәм һәр теләгән кеше монда үзенең өлешен кертә алды. Әйе, быел да без бергәләшеп 714 622 сум акча җыйдык. Аерым рәхмәт партнерларыбыз Фан Сәләтнең зур донаторлары. Сил Миллениум җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте һәм аның җитәкчесе Ахунҗанов Алмаз Габделхак улы. Технократия һәм аның җитәкчесе Булат Ганиев. Җәмәгать эшлеклесе Исмаил абый Әхмәтов. Гомумән, Сәләтнең үсешенә үз өлешен керткән барлык кешеләргә дә зур рәхмәтләребезне җиткерәбез һәм көчле итеп алкышлыйбыз. Гөлназ, менә синең Сәләт белән танышуың Биләр каласыннан башланган, шулай бит? Мин Сәләт Азнакайга килеп эләккән идем. Ә хәзер бит Сәләткә ничектер Алан аша гына түгел, ә мәктәптән үк эләгеп була. Ну, чынлап та, хәзер сәлкешләргә бик рәхәт. Телисең икән, барасың да Асылташ мәктәбенең э, сыйныфына керәсең. Хәзер алар өчәү. Беренче Ә, икенче Ә һәм өченче Ә. Ә алар монда, алар монда микән? Кулларын күтәрсеннәр иде. Менә алар! Әйдәгез, сәламлик әле аларны. Менә бит. Асылташлар монда. Ә бит ә, әле тагын Адымнар мәктәпләрендә дә сәләт сыйныфлары бар. Алар инде 17. Һәм сәләт Адымнар сыйныф укучылары, сез монда микән? Менә бит алар. Алар бит монда э, конкурс аша килеп керделәр һәм иң шәп видео ярышында Түбән Кама Адымнар комплексының 7 Б сыйныфы җиңде. Сез кайда? Сезгә алкышлыйк әле. Сезне күрик әле. Афәрин! Котлыйбыз сезне! Кара әле, асылташлар, адымнар монда. Ә сәләтлеләр мондамы? Сәлкешләр! Әйдаманнар! Баш җитәкләр! Ә клублар? Әти-әниләр? Сәләт гаиләләре? Ә остазлар һәм партнерлар мондамы? Алар монда, әлбәттә. Алар өчен хәтта махсус номинацияләр дә бар. Нәкъ менә хәзер аларның исемнәрен белер өчен, премиябезне рәсми рәвештә ачык дип игълан итәр өчен сәхнәгә Сәләт яшьләр үзәге директорын Айгел Габдрахманованы чакырабыз. Алкышлар! Хәерле кич, безнең яраткан сәлкешләребез, иң актив әйдаманнарыбыз, безнең яраткан бай җитәкләребез, остазларыбыз, әти-әниләребез, партнерларыбыз, безнең э, укытучыларыбыз, безнең асылташларыбыз, адымнарыбыз, клубларыбыз. Хәерле кич, сәлам, сәләт! Кәефләрегез ничек? Әфәрин, пирамида гөрли, бүген Сәләттә бәйрәм һәм минем сәламләү сүзләреннән алда шуны да әйтәсе килә, Рамил белән Гөлназ әйтеп уздылар, бүген безне гомумән Сәләт дөньясы, барлык Сәләт дөньясы да күзәтеп бара, монда пирамидага килә алмаган сәләтлеләр безнең хәзер туры трансляциядә, YouTube каналыбызда һәм алар белән бергә Сәләт проектлары җитәкчесе Әдип Әлмир Җәүдәт абый да. Әйдәгез, Җәүдәт абыйга сездән сәламнәр һәм аны алкышлыйк, аны сәламлик. Катыррак алкышлар. Бүген Сәләт монда җыелды һәм, әлбәттә, э, безнең алып баручылар әйтте. Әйдәгез әле алып баручыларны да алкышлыйк, шундый матур итеп алып баралар. Э, бүген иң еш яңгырый торган сүз ул булса рәхмәт сүзе булачак. Әлбәттә, рәхмәт Сәләтне үстергән, сәләтне ныгыткан һәм сәләт тирәсендә сәләтлеләрне җыйган, барлаган барлык кешеләргә һәм барлык командаларны, командаларга. Аларны әйтеп уздылар, тагын әйтеп узам, әлбәттә, рәхмәт безнең рәисебез Рөстәм абыйга, Татарстан Республикасының хөкүмәтенә, барлык, барлык министрларга, Яшьләр эшләре министрлыгы, спорт министрлыгы, Мәдәният министрлыгы, безнең Дәүләт Советыбызга, барлык муниципалитетлар һәм аларның җитәкчеләренә, Барлык сәләтлеләргә, остазларга, барысына да, барысына да зур, зур рәхмәт! Бүген бездә бәйрәм һәм бүген бездә дулкынлану менә беренче рәтләрдән бик монда килә сәхнәгә, чөнки безнең катнашучылар, җиңүчеләр, безнең финалистлар, лауреатлар, алар үзләренең исемнәрен көтәләр. Менә хәзер тәмамланачак бу сәмрух, алар әзерләнә башлаячак киләсе сәмрухка һәм алар Бик көтәләр менә шушы нәтиҗәләрне, алар бик каушыйлар, дулкынланалар, алардан да күбрәк аларның әти-әниләре, остазлары. Әйдәгез, менә шушы җиңүчеләрне аерым билгелик. Сез афәрин, сез инде җиңүчеләр, сез булдырасыз, сез монда, сезгә, сезгә менә алкышлар, сез шушы бәйрәмнең иң актив катнашчылары. Алкышлар безнең финалистларга һәм булачак җиңүчеләребезгә. Әлбәттә, рәхмәт сүзләре барысына да, ә без башларга әзербез. Сез әзерме, Сәләт? Әзер булсагыз, махсус номинацияләргә дә күчик. Әйе. Беренче номинациягә күчик. Хәзер көчле алкышлап, сәхнәгә стипендиатларыбызны чакырып калабыз. 2022 елгы әйдаманнар ярышының беренче лига җиңүчесе Булат Ахунов. Сәлкеш әйдаман башҗитәк сәләт проектларының оештыручысы Ләйсән Низамова. Сәлкеш әйдаман башҗитәк сәләт проектларының оештыручысы Әдилә Хәлимова. Сәләт стипендиясе Ләйсән апа, Булат абый һәм Әдилә апа. Сәләт стипендиясе Котлыйбыз, чөнки сез лаек. Сәләт стипендиясе! Әйдәгез бер күмәк фото ясап алыйк. Алкышлар тынмасын шушы мизгелдә, әйме? Хөрмәтле стипендиатларны без залга озатабыз. Айгөл, киләсе номинацияне игълан итү өчен сезне сәхнәдә калдырабыз һәм киттек алга таба. Специальной номинацией восьмой премии Сәмрух является номинация «Партнер года». Әлеге проект кысаларында безнең иң кыю проектларыбызны чынга ашырырга ярдәм иткән оешмалар җитәкчеләренә рәхмәтләребезне җиткерәбез. При вашей поддержке появляются новые смены Сәләт, улучшается наша инфраструктура, и мы просто чувствуем себя увереннее. Еще раз огромное вам спасибо! Димәк, махсус номинация «Ел партнеры». Разрешите под ваши бурные аплодисменты пригласить наших уважаемых гостей на эту сцену. Шаян ТВ телеканалы һәм аның башкарма директоры, баш мөхәррире Рәмилә Әхмәтзакир кызы Сәхәбетдинова. Ксил Миллениум җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте һәм аның оештыручысы Рәдис Нәбиулла улы Салаватов. Рәхим итегез! Партнерлар, без сезгә бик рәхмәтле. Партнерлар, без сезгә бик рәхмәтле. Ел партнеры, сез һәрвакыт яныбызда. Әлбәттә, фотолар истәлеккә ясыйбыз. Бу номинациядә партнерларыбызга Сәләт Стордан бүләкләр тапшырыла. Рәхмәт партнерларыбызга! Һәм э, быел махсус номинациядә э, бар әле. Үз эшчәнлеген Сәләт белән бер дулкында алып барган оешмаларны, шәхесләрне билгеләүче номинация ул Бер дулкында дип атала. Әлеге номинациядә беренче җиңүчеләрнең исемнәрен белергә вакыт. Саф, балалар өчен татар телендә беренче интернет-радио һәм аның җитәкчесе Марат Илдар улы Галимов. Эльмир Низамов, танылган композитор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Россия Федерациясе Президенты премиясе иясе, Сәләтнең иң якын дусты. Салаватик балалар проекты һәм аның җитәкчесе Зилә Зиннур кызы Фәйзуллина. Сезнең белән без бер дулкында, бер дулкында сезнең белән без бер дулкында, бер дулкында сезнең белән без бер дулкында, бер дулкында сезнең белән без бер дулкында. Кунакларыбызга бик зур рәхмәт, залга озатабыз. Тагын бер махсус номинация Без рәхмәтле. Күп еллар сәләтне үстерүгә, ныгытуга үз өлешен керткән һәм әле дә сәләттә актив булган шәхесләребезне билгеләүче номинация. Әлеге номинациядә беренче җиңүчеләрнең исемнәрен белер вакыт җитте. Һәм алар Вячеслав Бурдов, Галия Закирова, Фираит Нуруллин, Фәнир Галимов һәм Марат Бариев. Рәхим итегез сәхнәбез түренә! Әйдәгез барыбыз бергә бүләкләрне тотып күмәк бер фото ясыйк әле. Залның алкышлары астында әлбәттә. Рәхим итегез, һәрберегезгә диплом, тагын бер тапкыр рәхмәт сезләре. Безнең алкышлар, алкышлар, алкышлар. Кабаттан рәхмәтләребезне әйтеп озатабыз сезне залга, үзегезнең урыннарыгызга. Рәхим итегез. Һәм рәхмәт Айгөл апа. Шулай итеп, безнең махсус номинацияләр блогы тәмамланды. Айгөл апа, Без дә озатабыз сезне залга һәм дәвам итик. Ә быелгы Сәмрух э, яңа номинацияләргә бай дидек без һәм тагын бер яңа номинация. Ел методисты. Игътибар экранга. Рәхимбаева Адилә, Сәләтнең икенче дәрәҗә иясе. Аның укучысы Ел укучысы конкурсында икенче урын яулаган. Әдилә дүрт телдә аралаша. Шәрәфиева Анна, Казан дәүләт архитектура-төзелеш университетын кызыл диплом белән тәмамлый. 2022 елда Ел укытучысы Бөтенроссия конкурсының муниципаль этабы җиңүчесе, проектлы менеджмент юнәлеше буенча WorldSkills оешмасының дипломлы белгече. Батюкова Ева, Ел студенты Россия милли премиясенең Елның студентлар медиасы номинациясе җиңүчесе. Татарстан Республикасы Ел студенты 2021 республика премиясе җиңүчесе һәм лауреаты. Шулай ук Ева Татарстан Республикасы студентлар язында журналистика юнәлешендә дә җиңү яулаган. Кашапова Илүзә, әйдаманнар ярышы финалисты, Татарстан Республикасы студентлар язында бию юнәлешендә җиңүче. ГТОның алтын билгесенә ия. Ризванова Камилә, Сәләтнең шәмәхә футболка иясе, Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы, Мәгариф һәм фән министрлыгы Рәхмәт хатлары белән бүләкләнгән. Камилә, Мирах интеллектуаль клубының магистры. Ел методисты номинациясе лауреатлары сәхнәгә чакырыла. Кашапова Илүзә, Ризванова Камилә һәм Шарафиева Анна! Һәм без ишетәбез, ничек зал аларга көчле алкышлар бүләк итә. Премиянең җиңүчесе Сәмрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр, партнерыбыздан бүләкләр, Фан Сәләт мәйданчыгыннан акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы һәм төп бүләк Сәмрух сыны белән бүләкләнә. Әйдәгез, алкышлар бирик әле безнең партнерларыбызга. Ә хәзер бу номинациядә төп җиңүчене билгеләр өчен без махсус кунагыбызны сәхнәгә чакырабыз. Татарстан Республикасы Дәүләт Советында Единая Россия фракциясе әгъзасы, Татарстан Республикасы Дәүләт Советының бюджет, салымнар һәм финанс комитеты рәисе урынбасары Камил Әсхәт улы Нугаев. Рәхим итегез сәхнәбез түренә. Хәерле кич, хөрмәтле Сәлкешләр, әйдаманнар, баш җитәкләр, балалар, ничек кәефләр? Хәерле кич, Сәләт. Бик зур рәхмәт оештыручыларга, шушында чакырганга. Чыннан да, Менә дулкынланып, теләп килдем, чөнки Сәләт белән без тоже күп эшләдек. Менә шушылай Болгарда эшләгәндә, шулай килгәндә, ничек хәлләр дип әйткәч, шулай шәп дип кычкырып әйткәч, шул хәлле энергия аласың менә безнең теге безнең яшьтә ул Үзең яшәреп кайтасың, ничек килмисең инде чакыргач? Бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Менә шул хәтле зур эш эшлисез. Менә без Биләрдә дә булдык инде. Президентыбыз, э, рәисебез җылда анда була. Шул хәтле матур эшләр. Безнең татар балалар өчен, татар милләте өчен күп эшләр эшлисез. Чыннан да менә белмим, Россиядә мондый программа бар микән әле? Барыгызга да менә монда утыручы олы абыйларыгызга да менә монда чыгарып Рәхмәтләр әйттегез. Менә хәзерге апаларга, абыйларга барыгызга да бик зур рәхмәт. Мин шатмын, горурланам монда басып торганыма. Хәзер кушканыгызны эшлим. Нишләргә миңа? Инде хәзер сезгә конверт алып чыгачаклар һәм без Ел методисты номинациясенең җиңүчесенең исемен ишетә алачакбыз. Хәзер йөрәкләр тибеше көчәя. Ешая һәм Ел методисты номинациясенең җиңүчесе Камилә Ризванова. Камилә Ризванова! Камилә апа, Камилә апа, Раушанның уку укыту программасын тота. Анда маланда иң зирәк остазлар укыта. Камилә апа, Камилә апа! Ел методисты номинациясе җиңүчесе Ризванова Камилә. Әйдәгез башта фотога төшеп алып, аннан соң күмәк фото кызлар ярыймы? Барыбыз бергә дә фотога төшеп алырбыз. Алкышлар Ә тыңлый. хәзер барыбыз бергә рәхим итегез. Җиңүчегә Навигатор республика үзәгеннән формаль булмаган белем бирүче яшьләр тренерлары өчен курс узу мөмкинлеге бирелә. Лауреатларга дипломнар һәм партнерларыбыздан бүләкләр тапшырыла. Рәхмәт барыгызга да, рәхмәт, э, Камил әфәнде. Озатабыз сезне залга алкышлар белән. Сәләт эшчәнлегендә ел дәвамында бик күп кешеләр һәм командалар катнаша. Алар сәләтне үстерә һәм ныгыта. Алар арасында яраткан партнерларыбыз да бар. Рәхмәт сезгә. Э, бу бүгенге көнгә һәм иртәге көнгә көчле инвестиция. Безнең белән бергә Ксил Миллениум җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте. Түбәтәй беренче татар хәләл тиз туклану челтәре. Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры. Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театры. Татарстан Республикасы Милли китапханәсе. Моң ул шәһәрчеләр театры һәм катнашу мәдәнияты. Реквиз-ит, Казанның иң масштаблы интеллектуаль уены. Тәүлек әйләнәсе татар телендә эшли торган Шаян ТВ балалар каналы. Шаян ТВ белән бул, телне саклау, менә безнең юл. Сәләт Стор яшьләр киемнәре һәм аксессуарлар кибете. Ялкын журналы Ялкын мөмкинлекләр территориясе. Сабантуй балалар журналы. Сабантуй журналына языл һәм һәр көнең бәйрәм булсын. Яшәү сәнгате мәдәни проекты. Music Girl кызлар өчен вокал мәктәбе. Хыяллар чынга ашарга тиеш. Теравита сәламәтләндерү үзәге Теравита сәламәт тормыш территориясендә. Айда сувенирлары кибете Раушания Полосина авторлык рәсемнәре белән ясала. Бөтендөнья татар яшьләре форумы. Бөтендөнья татар конгрессы. Чигүле текстиль эшләнмәләр, сөлге, тастымаллар, алъяпкыч һәм ашъяулыклар бренды. Өйнең яме, Казан сөлгесе. Милли чигүле эшләнмәләр бренды Гүзәллек, тарих бүгенгедән башлана. Жаклин гүзәллек салоны. Саф радиосы балалар өчен татар телендә беренче интернет-радио. Юл басма нәшрияты. Dream Team чәчәк бәйләмнәре һәм декор студиясе. Татар әдәбияты тарихы музее һәм Шәриф Камал мемориаль фатиры татар китабы йорты. Яшьләр эшләре министрлыгының корпоратив университеты һәм Навигатор республика үзәге. Рокет Рекордс тавыш яздыру студиясе. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе. Конкурс оештыручыларының берсе Казанның Сәләтлеләр ачык университеты 2 дә 0. Конкурс һәм олимпиадаларда катнашучы 12 яшьтән алып 35 яшькә кадәрле һәркем биредә үзенә ошаган шөгыль таба, үсеш планын билгели һәм республиканың иң вакантлы урыннарында эшкә урнаша ала. Сәмрух премиясе җиңүчеләре һәм лауреатлары да Талантлар университетында уку бәхетенә ия булды. Чакыру хаты электрон почтага киләчәк. Әйдәгез, алкышлар бүләк итик әле, хөрмәтле тамашачылар. Гөлназ, яңа номинацияләр, яңа сафлар, яңа сыйныфлар. 2022 елда Сәләт дөньясында тагын нинди яңалыклар булды? Яңа төбәк, яңа үзәк, Рамил. Татарстан Республикасы Рәисе ярдәме белән Кырымда Сәләтнең Акбарс базасы бу җәйнең беренче сәлкешләрен каршы алачак, Алла бирса. Әйе, нәкъ шулай. Кырым гына түгел, Чувашиядә дә быелның җәендә Сәләт Батыр үзәгендә сәлкешләрен каршы алачак. Өр-яңа ике үзәк. Менә бу масштаб, менә бу ичмасам, хәрәкәт. Яңа инфраструктура белән, әлбәттә, Сәләткә табигый яңа иҗат җимешләре дә керә. Узган елны Сәләт маршы стилизациясен без сәхнәдә күрсәткән идек, ә хәзер чиратта Сәләт гимны. Каршы алыгыз, сәләтлеләр сәхнәдә! Җәй җитүгә яшьләр күңеле Ашкына еракларга. Тели күпне белергә ул, Яңа дуслар табарга. Җилкендереп йөрәкләрне, Ашкын дустым биеклеккә. Еллар үтеп кешелекне Өйрәт син изгелеккә. Җилкендереп йөрәкләрне, Ашкын дустым биеклеккә. Еллар үтеп кешелекне Өйрәт син изгелеккә. Безнең сәләткә дуслар табылу, ха, әлбәттә, бик күңелле. Сәләт безне берләштерде. Ха, бу зур бәхет түгелме? Җилкендереп йөрәкләрне ашкын дустым биеклеккә. Еллар үтеп кешелекне өйрәт син изгелеккә. Җилкендереп йөрәкләрне ашкын дустым биеклеккә. Еллар үтеп кешелекне өйрәт син изгелеккә. Еллар үтеп кешелекне өйрәт син изгелеккә. Шәп номер! Сәлкешләргә көчле алкышлар! Камила Сәфәрова, Наилә Славина, Амелия Феофанова һәм Сәрия Мәрданова! Чынлап та, әфәрин э, диюдән башка бүтән берни дә сүз дә әйтеп булмый, бары тик әфәрин. Ә киләсе номинация ул Ел әйдаманы номинациясе. Это одна из самых ключевых номинаций, потому что мы чествуем тех, кто является примером и ориентиром для детей. Тех, кто знакомит детей с миром Сәләт, с его принципами, формируя пространство для самореализации и развития сәлкешей. Ел саен әзерләнүче 550 әйдаман арасыннан иң-иңнәрен генә сайлыйбыз. Ә хәзер, кадерле дуслар, алкышлап, Ел әйдаманы номинациясендә җиңүчене бүләкләү өчен сәхнәгә мөхтәрәм кунагыбызны чакырабыз. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Фәнис улы Шакиров. Рәхим итегез. Сәләт, үзе бер дөнья, галәм, җиһан, бердәмлек, хәрәкәт, тел, акыл, үзәгендә Татарстан булган татар дөньясы, милли рух һәм иң мөхиме ул яшәү рәвеше. Монда биредә һәрберсе әйдәп баручы, сез әлеге хәрәкәтне булдыручылар. Әдип Әлмир, Сөләйман, Җәүдәт абый, зур сәламнәр һәм зур рәхмәтләр бездән. Без бергә, безнең көч бердәмлектә. Бәйрәм белән! Ел әйдаманын без махсус әйдаманнар ярышында билгеләдек. Димәк, Ел әйдаманы номинациясенең җиңүчесе Ләйсән Зайнуллина! Матур, чибәр Ләйсән апага алкышлар! Премиянең җиңүчесе Сәмрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр, Фансарай мәйданчыгыннан акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы һәм төп бүләк. Сәмрух сыны белән бүләкләнә. Ел әйдаманын менә син җиңүчегә кайнар алкышлар. Ел әйдаманын һәм Данис Фәнисовичны без урыннарына озатабыз, алкышлыйбыз. Рәхмәт! Бүгенге э, катнашучыларыбызның күбесенең э, үзләренең җанатарлар командасы бар. Күпләр үзләренең әйдаманнары, сәлкешләре һәм алланнары өчен диеп монда җан атып утыра. Алар өчен курка, алар өчен борчыла һәм бары тик менә үзенең яраткан кешесенең җиңүен тели. Гөлназ, әйдә тикшереп карыйбыз. Монда кайсы алан вәкилләре күбрәк икән? Менә мин, мәсәлән, башлап җибәрәсем килә. Сәләт Раушан! Сәләт Рухият! Монысы миңа аеруча якын. Сәләт Азнакай! Сәләт Саба! Сәләт Шәхес! Сәләт тел! Сәләт санак! Сәләт гайрәт! Сәләт осталар бистәсе! Сәләт Яр Чаллы! Сәләт Биләр каласы! Сәләт Акбүре! Сәләт Изге Чишмә! Сәләт Имәнкәй! Болгар туган тел! Сәләт Батыр! Сәләт Алим кая сез? Ә Сәләт Тулпар! Сәләт Агыйдел! Сәләт Галәм! Сәләт Манзара! Сәләт Акбарс! Сәләт Кама! Сәләт Галәм! Сәләт Иҗат! Сәләт Җилкән! Сәләт Аршан! Ә менә хәзер төп сорау. Сәләт, сез мондамы? Шәп. Ә тиздән ә, сәләтле җәй башланып китәчәк, Алла бирса. Портфолио сәләт нокта ру сайтында җәйге аланнарга гаризалар инде кабул ителә башлады. Аланнар артты, җәй тагы да, димәк, сәләтлерәк булачак, тагы да масштаблырак булачак. Рәхим итегез, барлык мәгълүмат ә, портфолио сәләт нокта ру сайтында. Ә без дәвам итәбез. Киләсе номинация Ел кулдашлары. Игътибар экраннарга. Сәләт Рухият аланы кулдашлары Нәбияров Айнур һәм Агаева Айлинә. Һәр йолдызның үз ае булырга тиеш дияргә ярата бу кулдашлар. Иң музыкаль төркем әйдаманнары киңәшмәләргә охшаш киемнәрдән йөргәннәр. Уку йортының активисты һәм күп кенә бәйгеләр җиңүчесе булган Айлинә апа белән Айнур абый иң айлы һәм якты кулдашлар мөгаен. Сәләт Имәнкәй аланы кулдашлары Галимов Айдар һәм Зайнуллина Ләйсән. Сәләтнең икенче дәрәҗә ияләре. 2022 елда төрле проектларда өч тапкыр кулдашлар булганнар. Күп кенә республика күләм бәйгеләрдә зур җиңүләре бар. Аларның икесен дә график дизайнга мәхәббәт берләштерә. Сәләт Саба аланы кулдашлары Вәлитов Рәсүл һәм Фәтхетдинова Алсу. Берсе иҗат дип яна, ә икенчесе спортны үз итә. Идеаль кулдашлар тандемы нәкъ шундый булырга тиеш, ди ул Алсу апа һәм Рәсүл абый. Вакытларын тулысынча төркемнәренә багышлаган бу кулдашлар бергәләп Әлдермеш җырын тыңларга һәм кушылып җырларга яраталар. Сәләт тел аланы кулдашлары Сафина Исламия һәм Яруллин Алмаз. Әйдаманлык юлын бергә башлаган Исламия апа белән Алмаз абый бергә булганда безгә диңгезләр дә тездән диләр. Өченче дәрәҗәгә лаеклы әйдаманнар күп кенә бәйгеләрдә зур җиңүләр яуларга җитешкәннәр. Бергә биш сменада эшләгән бу кулдашлар арасындагы элемтә гаҗәеп көчле. Сәләт Имәнкәй аланы кулдашлары Габдиева Ландыш һәм Зиннатуллин Әлфир. Сәмрух ел премиясенең Ел инициативасы һәм Ел сәлкеше номинациясе лауреатлары булган Ландыш апа һәм Әлфир абыйның төркеме аланда узган ШТК уенында һәм Dance Battle-да да беренче урын яулаган. Бергә омтылсак, уртак уңышка ирешәчәкбез дип янып торучы кулдашларга гел уңыш елмая. Сәләт тел аланы кулдашлары Идрисова Динә һәм Галиуллин Илназ. Өченче дәрәҗә ияләре, Сәләттә тәүге адымнарын 2018дә ясаган Динә апа һәм Илназ абый җәйге, кышкы аланнарны гына түгел, хәтта күп кенә проектларны да бергә оештыра. Китапка гашыйк кулдашлар Безнең йөрәкләр бер ритмда тибә, ди. Аларның төркемнәрендә һәрвакыт гаҗәеп мөхит хөкем сөрә. Сәләт Раушан аланы кулдашлары Фатыйхов Рөстәм һәм Галиуллина Камилә. Рөстәм Рәсәй чемпионы, ә Камилә татар кызының шәһәр этабында җиңүче. Аларны уңышлары гына түгел, бер-берсенә карата Хөрмәт һәм мәхәббәт тә берләштерә. Бердәмлекне онытма, сынаулардан курыкма дип яшәүче кулдашларның һәр сәлкеше бу төркем мөхитен тоярга өлгергән. Ел кулдашлары номинациясенең лауреатларын хәзер сәхнәгә чакырабыз. Әлфир Зиннатуллин һәм Ландыш Гавдиева, Сәләт Имәнкәй аланы. Рөстәм Фатыйхов һәм Камилә Галиуллина, Сәләт Раушан аланы. Алмаз Яруллин һәм Исламия Сафина, Сәләт Тел аланы. Рәсүл Валитов һәм Алсу Фәтхетдинова, Сәләт Саба аланы. Менә алар, лауреатлар. Ел кулдашлары номинациясендә җиңүчене игълан итер өчен сәхнәгә кунакларыбызны чакырабыз. Казан шәһәре муниципаль берәмлеге башкарма комитетының Совет районы хакимияте башлыгы урынбасары Айрат Шамил улы Фәизов һәм Татарстан Республикасы Дәүләт Советында Единая Россия фракциясе җитәкчесе урынбасары, Татарстан Республикасы законнарының татар һәм рус телләрендәге текстларын тәңгәллеген билгеләү буенча Татарстан Республикасы Дәүләт Советы комиссиясе рәисе, Алтынчы чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Римма Атлас кызы Ратикова. Кадерле дуслар, остазлар, исәнмесез, хәерле кичләр барыгызга. Ихлас күңелдән бәйрәм белән сезне. Авырлыкларга бирешмәүчеләр, яңа үрләр яулаучылар, җиңүчеләр, барыгыз да җиңүче бүген залда. Бәйрәм белән сезне. Кем уйлаган 1994 елда Арчада кечкенә генә компьютер лагерыннан Җәүдәт Сөлейманов, Хәлил Гайнетдиновлар оештырган лагерьдан шундый зур мохит, шундый зур дөнья, үзе бер планета, Сәләт планетасы үсеп чыгар дип. Менә без барыгыз шаһит бүген. Сез җиңүчеләр. Мин ул елларны Яшьләр газетасында, безнең Молодежь Татарстана дигән яшьләр газетасы бар иде, баш мөхәррир булып эшләй идем. Һәм Сәләтнең беренче адымнарын яктыртып килдек. Ул газета бүген юк дөньяда, ә Сәләт яши. Сәләткә 30 ел, 30 яшь дисәк тә була, ул миңа җан иясе кебек. Һәм ни өчен яшисез сез? Сезнең максатларыгыз изге. Халкыбызга элита, чын шәхесләр үстерү, халкыбызга, милләтебезгә хезмәт итү, республикабызга хезмәт итү, аны үстерү, чәчәк аттыру. Уңышлар сезгә. Иң кирәкле нәрсә бүген рух, көчле рух телим сезгә. Сәламәт булыйк. Сәләтле булыйк! Бик зур рәхмәт. Хәерле кич, добрый вечер, Сәләт. Ну, Сәләт, как всегда, самый сильный, самый красивый, самый командный, самый дружный, самый честный. Э, Сәләт, э, сегодня было большое обращение президента, э, послание президента Российской Федерации, и большая значимая часть была посвящена развитию, воспитанию подрастающего поколения. И в этой связи Сәләт, во-первых, является ярким примером того, как эта работа может быть и должна быть построена. Ну а во-вторых, Сәләт – это сила, а сила – это прежде всего ответственность. Конечно, именно Сәләт, как яркий представитель авангарда молодежной политики Республики Татарстан, конечно, несет на себе бремя ответственности и ту нагрузку, во имя реализации тех задач, которые стоят перед сегодняшней страной, перед Россией, перед Татарстаном и перед каждым из нас. Поэтому, Сәләт, развития вам, дружите, развивайтесь, будьте такими же красивыми, сильными. Удачи, ну и еще раз с праздником. Всего самого доброго. Спасибо огромное. Җиңүчеләрнең дә исемнәрен белер вакыт җитте. Ел кулдашлары кемнәр булырлар? Менә аларның исемнәре әлеге конвертта. Кунакларыбыз хәзер игълан итәчәк. Пауза тотырга кирәк. Интрига. Йөрәкләр тибә. Алсу Фатхетдинова. Расул Валитов. Сәләт Саба. Сәләт Саба. Каршы алыгыз, ел кулдашлары! Премиянең җиңүчеләре Сәмрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр, партнерларыбыз бүләкләре, Фан Сәләт мәйданчыгыннан акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы һәм төп бүләк Сәмрух сыны белән бүләкләнә. Әйдәгез башта җиңүчеләр белән фото, аннан соң инде лауреатлар күмәк фото ясарбыз. Так. Ә хәзер әйдәгез бергәләп. Рәхим итегез барыгыз бергә. Ә, залдагы тамашачылар әйдәгез көчлерәк алкышлар бүләк итик. Ел кулдашлары. Менә алар. Җиңүчеләр һәм лауреатлар. Сәләт Сабаланы. Рәхмәт бик зур, озатабыз сезне залга, алкышлар астында әлбәттә. Йөзләрдә сөенү, шулай бит, елмаю, иң мөһиме менә шушы эмоцияләр. Дәвам итик, Гөлназ. Киләсе номинация Ел клубы. Сәләтнең 22 төбәк клубы бар. Клублар сез кайда? Алар әле балконда да утыра, күрәсезме, кулларын күтәрәләр. Ә менә финалистлар экранда карыйбыз. Сәләт Азнакай клубы. Өченче Сәмрух ел премиясенең Ел клубы номинациясе җиңүчесе. Клуб активистлары республика күләм семинарларда катнашалар, мәктәпләрендә кызыклы чаралар үткәрәләр. Клуб әгъзалары арасында нәниләр булу аның төп үзенчәлеге. Сәләт Яшел Үзән клубы. Катнашучылары Әйдә шаярт татар КВН лигасында Гран-при ияләре, шәһәркүләм Нәрсә, кайда, кайчан интеллектуаль уены җиңүчеләре. Ел саен Сәмрух премиясендә катнашу алар өчен традиция булып тора. Сәләт Бөгелмә клубы, Сәләт клубы таныклыгы иясе. Катнашучылары төрле олимпиадаларда, республика һәм бөтенроссия күләмендә узган бәйгеләрдә җиңүләр яулый. Сәләт Буа клубы дүртенче һәм бишенче Сәмрух ел премиясенең Ел клубы номинациясе лауреаты, катнашучылары халыкара һәм Россиякүләм олимпиадалар җиңүчеләре. Ел саен клубның туган көне районда зурлап билгеләп үтелә. Сәләт Арыслан клубы Сәмрух ел премиясенең Ел клубы номинациясендә ике тапкыр лауреат. Клуб әгъзалары Мирах интеллектуаль клубының кубогы ияләре. Быел Сәләт Арыслан клубына 5 яшь тулды. Сәгъдиев исемендәге Сәләт Буа клубы Сәләт клубы таныклыгы иясе. Актив эшчәнлекләре өчен клуб җитәкчесе һәм рәисе күп санлы Рәхмәт хатларына лаек. Катнашучыларга нинди генә эш башкарсалар да, бергә эшләү мөһим. Сәләт Минзәлә клубы, җиденче Сәмрух ел премиясе лауреаты. Катнашучылары Санкт-Петербург шәһәрендә һәм Абхазия Республикасында узган бию конкурсларында җиңү яулыйлар. Клуб ярдәме белән мәктәптә Көзге һәм язгы аланнар эшләп килә. Сәләт Әлки клубы, җиденче Сәмрух ел премиясе лауреаты. Актив эшчәнлекләре өчен клуб җитәкчесе һәм рәисе күп санлы Рәхмәт хатларына лаек. Клубларында биш төрле милләт вәкилләре булуы белән горурланалар. Сәләт Аксубай клубы, дүртенче Сәмрух ел премиясенең Ел клубы номинациясе җиңүчесе. Катнашучылары Без бергә конкурсында җиңү яулаган. Кызыклы мәгълүмат, клубның иң кечкенә әгъзасына 8 яшь. Һәм без Ел клубы номинациясенең лауреатларын сәхнәгә чакырабыз. Сәләт Минзәлә клубы, Сәләт Әлки клубы һәм Сәләт Яшел Үзән клубы. Ел клубы номинациясендә җиңүче исемен игълан итер өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Мәдәният министры урынбасары Дамир Данил улы Натфуллинны дәшәбез. Хәерле кич, мөхтәрәм кадерле кунаклар, кадерле сәлкешләр, айдаманнар. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы исеменнән Самрух премиясе тапшыру чарасында сезне чын күңелдән сәламлим. Э, форсаттан файдаланып бүген символик көн. Э, шуңа күрә мин барыгызны да бүгенге халыкара туган тел бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәм. Сәләт тә бу бәйрәмгә бик бәйле, чөнки сәләт дөньясында телне ныгытуга, телне баетуга, мәдәниятне үстерүгә әһәмияте гаять зур. Чөнки сәләт ул рух, мөхит, тел, мәдәният, изгелеккә өйрәтә. Алга сәләт! Рәхмәт бик зур инде э, традиция буенча хәзер без конвертны ачып, әлеге номинациядә кем җиңгәнлеген беләчәкбез. Әлеге өч клубның кайсысы? Димәк, ел клубы Сәләт Әлки клубы. Әлкисез ел клубы. Әлкисез ел клубы. Бу Сәләт әйе. Эй, син бел аларны, эй, син бел аларны. Бу Сәләт әйе. Премиянең җиңүчесе Сәмрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр, партнерларыбыз бүләкләре, Фан-Сәләт мәйданчыгына акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы һәм төп бүләк Сәмрух сыны белән бүләкләнде. Сәләт Минзәлә һәм Сәләт Яшел Үзән клублары ел клубы номинациясендә лауреат исеме һәм Татарстан Республикасы Сәләт яшьләр иҗтимагый фонды премиясе белән бүләкләнәләр. Рәхмәт бик зур сезгә. Отдельное спасибо за поддержку и помощь партнерам премии. Афәрин, уңышлар сезгә! Ох, Рамиль, бара торгач, э, без премиянең уртасына да килеп җиттек бугай. Ә уртада кемнәр булырга тиеш? Гөлназ, мин табышмаклар чишергә бик яратмыйм, әйме? Бәлки залда утыручылар яратадыр? Юк инде бу бит табышмак түгел, бу җип-җиңел сорау. Э, һәр ел премиядә, кайдыр премиянең уртасында сәхнәгә кемнәр чыга? Асылташлар чыга. Әйе, һәм алар э, бүген сезгә шундый махсус табышмаклар әзерләгәннәр. Игътибар экранга, әйдәгез әле әлеге табышмакларга җавап биреп карыйк. Сәлам, без Асылташ мәктәбе укучылары. Без балалар. Ә балалар нәрсә ярата? Уеннар! Без сезнең белән уен уйнап алырга телибез. Әйе, сезнең белән. Сезгә өч табышмак әзерләдек. Барысына да дөрес җавап бирсәгез, бездән бүләк. Табышмакны әйткәч, уйларга 5 секунд бирелә. 5, 4, 3, 2, 1. Аннан соң сез җавап бирергә тиеш. Башлыйк! Беренче табышмак. Биләк форумда аларның саны 670 иде. Төнлә эченә керсәң, салкынча. Ә көндез исә бик эссе. 5, 4, 3, 2, 1. Дөрес җавап, палатка. Икенче табышмак. Илназ абыйсы Фиолин бу музыка коралыннан башка яши алмый. Сезнең җавап? Биш, дүрт, өч, ике, бер. Дөрес җавап, гитара. Афәрин! Соңгы табышмак, музыкаль. Сезгә җырны дәвам итәргә кирәк булачак. Кайттым сиңа еллар узгач, Хәтер уйный керми йокы. Су буенда. Әйе, җавап, учак. Димәк, дөрес җаваплар, палатка, гитара, учак. Ягъни палатка, учак һәм гитара. Әлеге җыр сезгә бүләгебез. Безгә кушылыгыз, бергәләп җырлыйк. Сез әзерме? Ямьләндереп җибәрделәр алар. Нәни дусларыбыз, монда безнең беренче ә, икенче ә, өченче ә. Табышмакларыгыз җиңел булмаса да, без барысына да җавап таптык. Хәзер исә түземсезләнеп сезнең сюрпризны көтәбез. Асылташлар, сез әзерме? Палатка, учак һәм гитара. Палатка, учак һәм гитара. Ә без биләр җирендә. Бабалар җирендә. Сәлкешләр җирендә. Изге чишмә. Менә бит алар, Сәләтнең асылташлары. Әфәрин, кызлар, егетләр! Бу бит Бу, бу йолдызлы мизгел, аларны э, бөтен сәләт ярата, шулай бит. Алар сәләтне ярата, алар сәләт белән бер бөтен. Асыл ташлар! Гөлназ, бу бит сәләтнең генә түгел, ә җәмгыятебезнең дә киләчәге, шулай бит. Шулай, әлбәттә. Ә алда безне номинация көтә. Э, димәк, чираттагы номинация форум баш җитәге. Бер җәй эчендә э, кайбер яшьләр бик тырышып эшләделәр. Э, хәтта алтышар кызыл футболкага да ия булдылар. Алар сәләттә бик зур эш башкардылар. Кем икән алар, әйме? Зал, сезнең фикерләрегез бармы? Төрле-төрле исемнәр яңгырады залдан, шулай бит. Әлеге номинация җиңүчесен Сәләтнең идарә итү командасы билгеләде. Хәзер аның исемен белү вакыты да килеп җитте. Форум бар җитәге номинациясен бүләкләү өчен сәхнәгә Сәләтле җәй үзәгенең җитәкчесе Аяз Хәнәфин чакырыла. Аяз абый, рәхим ит. Сүз сиңа. Хәерле кич, Сәләт! Бер кеше өчен дә сер түгелдер, баш җитәк ул иң җаваплы вазыйфаларның берсе һәм миңа күп кенә сораулар килә. Аяз абый, менә 18 көн эчендә баш җитәк булырга җайлыракмы, яисә 7 көнме? Миңа калса, алар икесе дә бер, әмма 7 көндә 18 көн эчендә бирелек барлык мәгълүматны, барлык мөхитне бала өчен тудыру, ул, әлбәттә, бик шундый авыр. Һәм җаваплы. Бу номинациядә җиңүчене билгеләү минем өчен бик теге рәхәт дип әйтә алам. Чөнки 8-нче Самрух ел премиясенең Ел форум баш җитәге номинациясендә җиңүче 8 ел элек минем белән сәлкеш булган һәм хәзерге вакытта тәҗрибәле баш җитәк Данияр абый Галиев. Muchas gracias, afición. Син җиңгәч, Акбарс та җиңергә Премиянең җиңүчесе Сәбрүк символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән бүләкләнә. Данияр Галиев! Форум ел бар җитәге номинациясе җиңүчесе. Күмәк фото һәм инде озатабыз җиңүчене дә һәм кунагыбызны да. Дәвам итик. Сәләтнең иҗат җимешләре Сәләт җырлый номинациясендә игътибар экраннарга. Һәм шәп кызлар монда ашыга. Сәләт Раушанга. Бергә яшибез, бергә җырлыйбыз. Уртак дөньяда, сәләт нурында. Иң шәп егетләр һәм иң шәп кызлар монда ашыга. Сәләт Раушанга. Без әзер, әзер, һәр вакыт әзер, әзер. Сәләт җырлый махсус номинациясендә җиңүчене бүләкләү өчен сәхнәгә кунакларыбызны чакырабыз. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының Мәдәният һәм Татарстан Республикасы халыклары телләрен үстерү идарәсе башлыгы Ләйсән Габделхан кызы Низамова һәм Татар эстрадасы җырчысы, Татарстанның халык артисты, Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Римма Мөбәрәк кызы Ибраһимова. Тагын очраштык. Шулай бит. Бәхет, шатлык. Барыбызның да күңелләр тулган, барыбызның да сезнең белән очрашу да минем өчен бик әһәмиятле. Һәм мин бик шатланып көтеп торам бу чараны. Шуңа күрә мин сезне күрү белән бик шат. Әйдәгез, бер рәхәтләнеп үзебезгә дә, безгә дә кул чабып алыйк әле, әйдә рәхәтләндереп. Мин күпме сәләтләр белән йөреп, лагерьларда да булганым бар, тегендә дә, монда да. Менә гел очрашып торабыз без алар белән. Һәм мин сәләттә җырламаган кешене күргәнем юк. Барысы да җырлый. Мин әле хәтеремдә, хәтеремдә тотам, сәләт әле башланып кына килгәндә, без поезд белән ял итәргә бара идек, мин дә алар белән барадыр идем, кызым белән. Һәр тукталышта төшеп, үзләренең җырларын җырлап, бөтен кеше шаккатып карап кала. Шуңа күрә бөтен кешене шаккаттыра торган организация ул Сәләт. Шуңа күрә мин сезгә рәхмәт әйтәм, мин сезгә киләчәктә уңышлар телим. Гел шулай җырлап, матур итеп яшәгез. Сәләт, кәеф ничек? Хәерле кич, Сәләт. Хәерле кич, әйдәманнар. Хәерле кич, сәлкешләр, сәләтлеләр. Сезне Мәдәниятне һәм туган телләрне, Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның туган телләрен үстерүче идарә исеменнән чын күңелдән сәламлим. Бүген Дамир Данилович әйтеп киткәнчә, туган телләр көне. Сәләт, һичшиксез, туган телләрне Татар телне, татар телен үстерүгә, һичшиксез, иң зур өлешен кертә. Җәүдәт абый Сәләтне башлап җибәрде. Ләкин башлаган эшне дәвам итүче булмаса, ул һәрвакыт туктап кала. Җәүдәт абыйга меңнән-мең рәхмәт. Шушы безнең Татарстанда яшәүче яшьләребезне күреп алган өчен. 30 ел элек. Тимур Җәүдәтовичка тагын да күбрәк рәхмәт. Аның өчен дәвам иткән өчен, туктап калмаган өчен. Ә бүгенгесе көндә ул эшне дәвам итүче Айгөл Тагировнага шулай ук бик күп рәхмәтләр сүзен җиткерәм. Сәләт, Сәләт җырлый номинациясендә инде ул талантлы балаларның иң талантлылары, яшьләрнең иң сәләтлеләре җыелган. Сез җырга, моңга, татар мөхитенә Милли рухка чын игътибарыгызны, ихтирамыгызны күрсәтәсез. Бик зур рәхмәт сезгә аның өчен. Җырларыгыз беркайчан да сүнмәсен. Иҗат чишмәләрегез беркайчан да сүрелмәсен. Җырларыбыз матур булсын. Сәләтләр, сәләтлеләр җырлы булсын. Рәхмәт бик зур. Хәзер инде без Татар телебезне онытмыйк, зинахар. Иң мөхиме, чынлап та шул. Ә, Инде э, Сәләт җырлый номинациясе җиңүчесен без хәзер экранда күрербез. Мәхәббәттә, рухияттә. Сәгатьтә кебек тормышыбыз ага. Шуңа күрә тор, вакытны әрәм итмә, атла алга. Димәк, җиңүче Сизәм! Сәләт рухият аланы җыры! Без сезне сәхнәгә чакырабыз! Бездә көч, бездә дәрт, сәләт. Җиңүчегә диплом безнең партнерыбыз Record Records тавыш яздыру студиясеннән һәм Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясеннән махсус бүләкләр тапшырылды. Шулай ук җиңүчегә һәм калган катнашучыларга бетмәс илһам теләп яңа җырлар көтеп калабыз. Афәрин! Һәм инде әйдәгез кунакларыбызга кабаттан бер рәхмәт әйтеп кул чабыйк. Алдагы шушындый очрашулар насыйп булсын. Рамил, бүген шундый кич, без э, хатирәләр дулкынына чумабыз, э, төрле матур мизгелләрне, вакыйгаларны искә алабыз. Ә хәтерлисеңме, кайчандыр без синең белән э, радиода иртәнге эфирда эшли идек. Сәгать 6 тулганда инде килеп утырадыр идек. Без киләбез, сөйли башлыйбыз, эшли башлыйбыз, ә бөтен шәһәр әле йоклый. Хәтерлим, Гөлназ. Ә беләсеңме, тагын нәрсә иң мөһиме искә төшә? Иртәнге Биләр форумдагы радиода эшләү. Уянып китәсең, иртәнге җиде, дымлы үлән, кояш әле торып кына килә, һавада сафлык, әле беркем дә уянмаган, яисә уянырга гына маташып килә, шулай бит. Тыңлап торган арада башка галәмгә күчкән сыман, менә шушы табигать тавышы, шушы Биләр тавышы. Сәләт ул башка бер дөнья. Һәм аерым бер мөхит икәне шунда аңлашыла да инде ул. Мин менә барысын да күз алдыма китердем. Әгәр дә сезнең әле күз алдына килеп өлгермәгән икән, хәзер э, без сезгә мондый мөмкинлек тудырачакбыз. Без барысын да тоячакбыз. Барлык әлеге хисләрне сез үзегездә э, тоя алачаксыз. Димәк, сәләтлеләр фантазияләргә бирелеп, шундый кызыклы һәм гадәти булмаган иҗади номер әзерләделәр. Каршы алыгыз. Сезнең алкышлар! Эльмир Низамов, танылган композитор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Рәсәй Федерациясе Президенты премиясе иясе, Сәләтнең якын дусты, остазы. Ислам Вәлиев, битмейкер, Биләр форумының иҗади программа җитәкчесе. Венера Галимова, хореограф, биюче, Арт Биләр форумның бию юнәлеше җитәкчесе. Телодвижение бию проекты катнашучылары Диана Сергеева һәм Екатерина Дьякова. Сезнең алкышларыгыз! Рәхмәт сезгә, чынлап та Биләргә кайтып килгән кебек булдык, әйме? Дөрестән дә, шундук җәй искә төште һәм шунысы сөендерә, Гөлназ. Биләргә кайтырга да инде күп калмый, санаулы көннәр дисәк тә, бер дә ялган булмас. Алла бирсә, исән-сау булыйк, иң мөхиме, барысы да булыр, җәйләр дә килеп җитер һәм без кабаттан Сәләт мөхитенә чумарбыз. Әлегә алга таба дәвам итик, алдагы номинация Ел өлкән әйдаманы. Финалистларны видеода эзлибез, игътибар экранга. Шәрипова Рената, Сәләтнең икенче дәрәҗә иясе, 6 Сәмрух ел премиясенең Ел инициативасы номинациясе җиңүчесе. Рената Сәләтнең рәсми социаль челтәрен алып бара. Аның Сәмрух ел премиясенең 6 номинациясендә катнашканы бар. Кәримуллина Гөлзидә Сәмрух ел премиясендә ике тапкыр лауреат исеменә лаек була. Мизгел яшьләр театры составында Милли хәзинә иҗат фестивале җиңүчесе Гөлзидә 5 алтын сессия иясе. Фәхриева Илнара Сәләтнең Шәмәхә футболкасы иясе, 7 Сәмрух ел премиясенең Ел кулдашлары номинациясе җиңүчесе. Илнара кечкенә вакытыннан балалар хореографы булырга хыяллана. Шуңа хәзер бию төркеме җитәкчесе буларак ирешкән уңышларын иң зур казанышы дип саный. Галиев Данияр, 6 Сәмрух ел премиясенең Ел кулдашлары номинациясе җиңүчесе, өстәл теннисы буенча Россия җыелма командасы составында Союз дәүләтләре спартакиадасында икенче урын яулаган. КФУның Ел студенты бәйгесендә иң яхшы спортторг номинациясе лауреаты. Хәсәнова Зөлфия, 6 Сәмрух ел премиясенең Ел әйдаманы номинациясе җиңүчесе, 21 гасыр лидеры Бөтенроссия конкурсы призеры, Шаян ТВ телеканалы белән Тэфи Kids Бөтенроссия милли премиясе финалисты. Камаев Ринат, 7 Сәмрух ел премиясенең Ел кулдашлары номинациясе җиңүчесе, Кейс Ин халыкара инженерлар чемпионаты финалисты. Ринат ике югары уку йортын кызыл диплом белән тәмамлаган. Садриев Рөстәм, Сәләтнең икенче дәрәҗә иясе, мәктәпне иң яхшы чыгарылыш сыйныф укучысы буларак тәмамлый. Рөстәм Аргамак үзәгендә узучы дүрт җәйге аланның өчесендә катнаша. Миргаязов Ислам, җиденче Сәмрух ел премиясенең Ел әйдаманы номинациясе финалисты. Сәләт җырлый номинациясе җиңүчесе, Шәриф Камал исемендәге әдәби премия конкурсы финалисты. Ислам кәеф ничек соравына хәтта чех телендә дә җавап бирә ала. Әлеге номинациянең лауреатларын алкышлап сәхнәбез түренә чакырабыз. Гөлзидә Кәримуллина, Ислам Миргаязов, Илнара Фәхриева, Зөлфия Хәсәнова. Ел өлкән әйдәманы номинациясендә җиңүче исемен игълан итәр өчен сәхнәгә мөхтәрәм кунакларыбыз күтәрелә. Алабуга муниципаль районы башкарма комитетының социаль үсеш буенча җитәкче урынбасары Надир Дамир улы Курамшин һәм Сервис Стиль мебель компаниясенең генераль директоры, Сәләт проектларының партнеры, Сәләт активисты Лениза Миңнехалаф кызы Ризванова. Хәерле кич, Сәләт. Мин шундый дулкынланам, чөнки менә бүген Римма ханым Радникова 94 нче елны искә төшергән иде. Ул әйтте, мин газетада эшли идем дип. Ә менә мин э, Җәүдәт абыегыз белән, Хәлил абыегыз белән 94 нче елда 80 баланы алып Арча аланына барган өлкән укытучы сезнең алда тора. Э, әле мөмкин бу залда утырганнар әле 94 нче елда тумаган да булганнардыр. Кулларыгызны күтәрегез әле, кемнәр әле тумады 94 нче елда? Менә ярты залдан артык. Һәм мин бүген шушы Сәләт аланын башлап җибәргән ветераннарга, алар монда утыралар барысы, Хәлил абыегыз, Алик абыегыз, Айрат әнә миңа кул болгый, Ләйсән Ветрова Сөләйманова, э, Рәзинә, э, Алмаз Хәбибуллин, барлык-барлык ветераннарга рәхмәт әйтер идем. Чөнки Без булмасак, Сәләт булмас иде. Һәм э, бу сәхнәдән рәхмәтемне безнең эшне шулай матур итеп дәвам, дәвам иткән, үстергән, хәзерге залда, бүгенге залда утырган сәлкешләргә, әйдаманнарга, өлкән әйдаманнарга, баш җитәкләргә һәм э, шушының э, шушы зур оешманың башында торган Айгөлгә бик зур рәхмәт ветераннар исеменнән. Ә, инде бу проектка килгәндә ел ә, Сәмрух ел премиясе, аңа инде 8 ел. Аның башланмышында шул шулай ук мин булган идем башлап җибәргәндә, хәтерлим әле, ә, премия бирер өчен шушы балаларга э, акча җыядыр идек. Чыннан да шундый хәлләр дә булды. Э, хәзер инде бу проектта шундый масштаблы пирамидадан ничә ел инде үткәрәбез. Һәм э, мин моның белән бик горурланам. Сәләткә яңа уңышлар, яңа үрләр, яңа проектлар телим. Рәхмәт. Хәерле кич, хөрмәтле сәлкешләр, мөхтәрәм кунаклар. Рәхмәт. Э, биредә бик якын кешеләр. Минем өчен э, бик якын 2006 елда беренче тапкыр килгән Сәләт Раушан аланы. 2016 елда без бергә команда белән башлап киткән Сәләт Олимп командасы аланы. Хәтта монда да басып торалар безнең сәлкешләр, әйдәманнар. Э, минем өчен бик якын Адымнар мәктәпләре дә монда биредә. Һәм инде иң якын Адымнар Алабуга мәктәбе. Э, Әлки районы, Аксубай районы һәм инде гомумән бөтен э, җыелган кешеләр бик якын һәм инде шундый э, гаилә атмосферасы, шундый дәрәҗәдә ул сәләттә генә. Сәләттә төрле рольләр бар һәм э, аларның э, алардан иң кызык булган э, ел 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 түгел, өлкән әйдаман ул икенче урында тора. Чөнки иң кызык ул сәлкеш булу сәләттә һәм минемчә икенче урында ул өлкән әйдаман. Чөнки әйдаманнан аермасы нинди, син төркем балалар белән түгел, бөтен алан балаларың белән дә аралашасың. Ә шул инде директор мәсьәләләре, минемчә, алар бик кызык түгел инде. Шулай бит? Директорлар бармы монда? Килешәсезме минем белән? Һәм инде кем өлкән әйдаман булып эшләгән кешеләр, минемчә, минем белән килешә. Мондый атмосферада, э, мондый э, составта булырга бик шатмын һәм инде хәзер белешәчәкбез, кем инде безнең бу елның ел өлкән әйдаманы. Берничә минуттан беләчәкбез, әйе, ә ләкин әлеге номинациядә махсус бүләк бар. Һәм әлеге махсус бүләк кемгә эләгә? Әйе, махсус бүләк Сервис Стиль компания төркеменнән кәнәфи алуга таныклык. Гөлзидә Каримуллинага тапшырыла. Гөлзидә, котлыйбыз сине. Ә менә хәзер инде җиңүченең исемен белер вакыт. Ә, рәхим итеп конвертны чыгарыгыз. Димәк, ел өлкән әйдаманы. Ул. Ул Исем, фамилия бар һәм Илнара Фахриева. Ач күзләреңне, очарга вакыт җитте. Илнарага Сәләтлеләр университетыннан Россиянең әйдәп баручы белем бирү үзәгендә стажировка узу мөмкинлеге бирелә. Ел өлкән әйдаманы номинациясенең лауреатлары Ислам Миргаязов, Зөлфия Хәсәнова. Премиянең җиңүчесе Сәмнурух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр, партнерлар бүләкләре, Фан Сәләт мәйданчыгыннан акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы һәм төп бүләк Сәмрух сыны белән бүләкләнә. Алкышлар белән озатабыз җиңүчеләребезне, лауреатларны һәм мөхтәрәм кунакларыбызны урыннарына. Баш җитәкләр дип э, без методистларны, өлкән әйдаманнарны һәм э, директорларны атыйбыз. Методист исемен билгеләдек. Өлкәнне атадык. Димәк, хәзер э, игътибар экранга ел директоры номинациясе финалистлары. Садыкова Азалина, Сәләтнең Шәмәхә футболкасы иясе, Татарстан Республикасының спорт министрыннан рәхмәт хаты алуга ирешкән. Җәй көне директор буларак хәтта Кырым Республикасында да булып кайткан. Нуриева Ләйсән, 21 гасыр лидеры Бөтенроссия конкурсы җиңүчесе, Танцы на ТНТ телевизион программасында катнашкан. Ләйсән 2022 елда директор гына түгел, форум хореографы булып та эшли. Ибраһимова Алсу, Сәләтнең Шәмәхә футболкасы иясе. 2022 елда аның укучылары тарих һәм җәмгыять белеме фәннәреннән бердәм дәүләт имтиханнарын 90-нан югары баллга биргән. Сәләт аланнарында һәм форумнарында Алсу 256 көн үткәргән. Шакирова Айгөл, Сәләтнең Шәмәхә футболка иясе, Сәмрух ел премиясендә 3 тапкыр җиңү яулаган бердәнбер катнашучы. Югары уку йортлары арасында үткәрелүче Яз гүзәле матурлык һәм талант бәйгесе җиңүчесе. Ибраһимов Рифат, Сәләтнең Шәмәхә футболкасы иясе, 6нчы Сәмрух ел премиясенең Ел әйдаманы номинациясе финалисты. Рифат Ак Барс хоккей командасы өчен җан ата һәм команданың фан-клубында тора. Гатина Гөлназ, Сәләтнең Шәмәхә футболкасы иясе, Халыкара Татар кызы бәйгесе җиңүчесе, Сәмрух ел премиясенең Ел әйдаманы номинациясе җиңүчесе, Ел аланы номинациясе җиңүчесе булган, Сәләт Саба аланы директоры, күпләргә иң озын толымлы татар кызы һәм апа буларак таныш. Лобанова Алинә, Сәләтнең Шәмәхә футболкасы иясе, җиденче Сәмрух ел премиясенең Ел директоры номинациясе лауреаты. Алинә бишенче ел директор булып эшли. Һәм без Ел директоры номинациясенең лауреатларын сәхнәгә чакырабыз. Гөлназ Гатина, Айгөл Шакирова һәм Алсу Ибраһимова! Һәм хәзер әлеге номинациядә ел директоры исеменә кемнең лаек булганлыгын белербез. Сәхнәгә кунагыбызны дәшәбез. Татарстан Республикасы Олимпия Советы рәисе, Сәләт попечительләр советы рәисе Марат Мансур улы Бариев. Рәхим итегез. Алкышлар белән сезне каршы алабыз. Хәерле кич, хөрмәтле сәлкешләр, сәләтлеләр, айдаманнар, әти-әниләр, кунаклар. Бүген чыннан да зур вакыйга, анын анын турында инде миңа кадәр чыккан кунаклар бәя бирделәр, сөйләделәр. Мин дә бик дулкынланам. Мин 94 нче елдан булмасам да, Но 95 нче елдан точно Сәләт белән бергә эшлим һәм Менә быел Сәләткә 30 ел, ә киләсе елга тагын юбилей, безнең бергә эшләгәнгә 30 ел. Ел директоры номинациясе, менә әле генә әйтеп киттеләр, директорның эше анын бик теге бәясе икенче дип, андый ук кызык түгел, баш әйдаманнарныкы шикелле дип. Әмма ләкин мин уйлаганда, Директор булмаса, баш әйдаманның нәрсә белән шөгыльләнгәнен әле әйтеп булмас иде алдан. Чөнки бик күп проблемаларны, бик күп чараларны менә директорлар эшли, үзегез аңлыйсыз һәм беләсез, һәм алар шул шартларны оештыра. Алар әйбәт эшләсә, аларны алар күренми дә, алар турында Ишетмиләр дә, белмиләр дә дер. Ә менә аларын эшләре уңмаса, аннары инде директор кая дип тавыш чыга башлый. Ә без презентациядә күргәнчә, безнең бүгенге менә лауреатлар, сәхнәдә торган, алар әле шул директордан ара әле барысы да сәләтле кызлар, төрле Премияләргә, төрле җиңүләргә лаеклы остазлар һәм үзләре дә балаларны, сәлкешләрне күпкә өйрәтәләр. Мин сезгә бөтенегезгә дә, сез кем җиңүче булса да, сез бөтенегез дә җиңүче. Юктан гына инде бишәр ел директор булып эшләмисез. Димәк, сезнең бәягез бик зур. Сезгә зур бәя бирәләр директорларга. Чыннан да җиңел, авыр, бик катлаулы эш. Сезгә киләчәктә дә уңышлар, киләсе елга да директор булып калыгыз. Минем теләгем. Бәйрәм белән бөтенегезне! Ә хәзер инде Ел директоры номинациясен җиңүчесен белер вакыт җитә. Конвертны ачып, андагы исемне шушы залга игълан итик. Җиңүче Гөлназ Гатина. Ул җиңүче Алкышлар сиңа Янәдән беренче Гөлназ Гөлназ Апа Ел директоры Ел директоры номинациясе лауреатлары Айгөл Шакирова һәм Алсу Ибраһимова. Җиңүче Яо! Премиянең җиңүчесе Сәмрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр Фан Сәләт мәйданчыгыннан акчалата премия, партнерларыбыз бүләкләре һәм инде әлбәттә җиңүче дипломы һәм төп бүләк Сәмрух сыны белән бүләкләнә. Ел директоры номинациясендә җиңүчегә кайнар алкышлар. Барлык финалистлар, сез афәрин! Һәм инде сезне һәм кунагыбызны озатабыз урынына. Димәк, җиңү яулаган әйдаманнарның исемнәрен белдек, остазларны белдек, бар җитәкләрне котладык. Кем чиратта? Ел сәлкеше номинациясе. Игътибар экранга! Галимуллина Фәридә татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле укучыларның Татар сүзе халыкара бәйгесендә икенче урынга лаек булган. Ул кабызган утлар балкышы 5нче Бөтенроссия фестивалендә шулай ук икенче урын иясе. Күк күкрәп, яшен яшьнәп, коеп яуган яңгырдан илһам ала. Моратшин Сәфәр, 21 гасыр лидеры бәйгесе финалисты. Зур тәнәфес конкурсында ярымфиналист. Сәфәрнең иң зур горурлыгы гаиләсенең барлык әгъзаларының да сәләттә булуы. Галиева Камилә, сары галстук иясе. Сәмрух ел премиясының Ел сәлкеше номинациясендә 3 ел рәттән финалист. Камилә 30-дан артык сәләт проектында катнашкан. Вәлиуллин Эмиль, Татар Старс халыкара вокал, театр һәм бию сәнгате конкурс фестивале җиңүчесе. 2022 елда 250 сәгатьтән артык волонтер булып эшләгән. Киләчәк тормышын химия белән бәйләргә тели. Җамалетдинова Рауилә. Алтын каләм фестиваленең иң яхшы сюжет номинациясендә җиңүче. Туган телем галимнәр теле республика күләм фәнни-гамәли конференциясендә икенче урын яулаган. Иң зур хыялым үскәч президент булу, ди Равилә. Нигъмәтҗанов Алмаз. Төбәк-ара волейбол ярышында җиңүче. Бөтенроссия Агро-НТИ конкурсының Агрокосмос номинациясендә икенче урын яулаган. Әниләр көненә багышланган республика күләм иҗади конкурсның Нәфис сүз номинациясендә беренче урын иясе. Габитова Рания, 8-нче Сәмрух ел премиясенең Ел сәлкеше номинациясе лауреаты. Ике тапкыр Россиянең иң яхшы биючесе исеменә лаек булган. Ел лидеры бәйгесендә лауреат. Ел сәлкеше номинациясенең лауреатларын сәхнәгә чакыра башлыйбыз. Камиля Галиева, Рания Габитова, Алмаз Нигъмәтҗанов һәм Сәфәр Мурашин. Ел сәлкеше номинациясенең җиңүчесен бүләкләү өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Рәисе ярдәмчесе, Алдынгылар хәрәкәте оешмасының республика бүлеге җитәкчесе Тимур Җәүдәт улы Сөләймановны чакырабыз. Хәерле кич. Шундый рәхәт. Шундый рәхәт сине тою. Беләсезме шундый җырны? Кем җырлый аны? Ләйсән апа, тагын нинди җырлар беләсез? Сигез дөньяда. Яхшы. Тагын. Хәерле көн. Тагын. Рәхмәт сиңа. Белмисезмени? Рәхмәт сиңа, Сәләт аланы. Без бит монда. Яхшы. Тоясызмы? Бер тибрәнештә булуыбызны. Бер дулкында. Бу дулкынның исеме Сәләт. Кемдер әйтә, сәләт ул яшәү рәвеше, ул да дөрес. Кемдер әйтә, сәләт ул алан, лагерь, ул да дөрес. Кемдер әйтә, сәләт ул Җәй дип, ул да дөрес. Кемнең өчендер сәләт ул асыл таш, ул да дөрес. Кемдер әйтә, мин ел саен Раушанга гына барам, минем өчен сәләт ул Раушан дип әйтә. Кайдан бу тавыш килә? Тамакларны кырытып, Тып-тын калыгыз, дуслар. Сорыйк әле, сез кайдан? Кемдер, кемдер әйтә, лиловый ишеткәч, сразу әйтә, лиловая. Кемгәдер әйтәбез икән, кайдан бу тау? Ә, бунысын әйттем инде, әйеме? Һей, йо, бирләрләр. Булды, шуның белән тынам. Без бик төрле һәм менә һәр әйткән сүз, һәр төшенчә ул дөрес. Минем өчен сәләт ул фикерләү рәвеше. Ләкин менә бүген без иң-иңнәрне билгелибез. Һәм минем тәкъдим шул, әйдәгез алкышлыйк, кем сәләтне үстерә, менә шул кешеләрне. Алар күбәү һәм сәләт менә шул мөмкинлекләр мохите, чөнки сәләткә үсәргә мөмкинлек бирәләр. Иң беренчедән, әлбәттә, президентыбыз Рәисебез Рөстәм Нургалиевич Минниханов, әйдәгез аны алкышлыйк. Һәм безнең министрлыклар, алар бик күбәү, партнерлар, ветераннар һәм биредә безнең яшьләр эшләре министры яңа, көчле, дәртле һәм һәрвакыт сәләткә ярдәм күрсәтүче Ринат Садыйков, әйдәгез аны алкышлыйк. Һәм әлбәттә, бик зур һәм бик күп рәхмәт сүзләребез ул, әлбәттә, әти-әниләргә. Чөнки безгә карата, Сәләткә карата андый мөнәсәбәт бар. Безгә ышаналар. Чөнки сез, сәлкешләр, безгә ышанасыз, әти-әниләрегез безгә ышана һәм кем Сәләтне үстерә дигәндә, без аны бергә үстерәбез. Һәм менә шул бердәмлек дулкынында беркая да ашыкмыйча, ләкин үсеп, әлбәттә, елдан-ел Сәләт тагын да көчлерәк, матуррак, яңа буын сәлкешләренә мөмкинчелек бирә торган күренеш булып торсын. Без бердәм! Рәхмәт! Бергә булыйк һәм бердәм булыйк! Мин сезне яратам. Бик зур рәхмәт инде ел сәлкеше исеме кемгә эләгер? Конвертны алып килгән чакта зур сәламне сезгә җиткерәм Әдип Әлмирдән. Һәм ел, ел сәлкеше номинациясендә җиңү яулый Алмаз Нигъмәтҗанов! Волейбол җиңүче! Зенит көтә сине! Әйе, син беренче! Сәмрух бүген синеке! Премиянең җиңүчесе! Сәмрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр, партнерларыбыздан бүләкләр. Фан Сәләт мәйданчыгыннан акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы һәм төп бүләк Сәмрух сыны белән бүләкләнә. Күмәккә бер күмәкләп бер фото истәлеккә һәм аларны алкышлар белән залга каршылыйбыз. Котлыйбыз, озатабыз. Тимур Шәйдуллович, бик зур рәхмәт. Рәхим итегез урыннарыгызга. Безнең алкышлар җиңүчегә! Э, ел э, сәлкеше номинациясе дә э, үзенең җиңүчесе белән кавышты. Бүген сәхнәдә биләр тавышлары яңгырады. Биләр хәрәкәтләре күренде. Биләр рухын тагын ничек сизеп була, Гөлназ? Ну, менә без әле генә бит сөрәннәр кычкырдык, кушылдылар, име? Хәйо биләрләрне генә без кыскартып калдык ахрысы. Әйдәгез тулы вариантын ишетеп карыйкмы? Әйдә, башлап кара әле. Әйдәгез бергәләшеп. Хәйо биләрләр! Афәрин. Афәрин. Гөлназ, ә син беләсеңме, алар бит йөзләгән, меңләгән менә шушындый сөрән һәрбер җәй саен уйланып табыла һәм алар һәрберсе йөрәккә уелып кала да инде. Менә минем тагын бер э, вариант бар һәм ул инде сөрәнгә дә әверелеп бара дисәң ялгыш булмас. Тикшереп карыйбызмы зал Әйдә, белән? әйдә тикшереп карыйбыз. Әзерләндек. Ау! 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 Форум биюе дигән әйбер инде бу Гөлназ. Биибезме? Биибез, Сәләт! Әйдәп, әйдәп. Ха! Тормыш дигән урманда югалма ялгыш. Кил яныма якынрак ал салмак сулыш. Әйе, җәйне сеңдер эчеңә, күңел ач бар көчеңә. Әй, каушама биеп, бу бит сиңа таныш. Күп уйлама, бигрәк җиңел бу рәхәтне тою. Курыкма, монда сездән, бездән башка беркем юк. Әйе, ә мин сине эзлимдер, күзләреңне күзлимдер. Аралардан югалма, монда бул кыю. Ау, авыр сине табу. Ау. Хыял китәр бар борчуларым агып та. Бу юл кая илтә карамадым багып та. Алырмын бәлки дәрес һәм бар да булыр дөрес. Бу тормышка барыбыз хуҗа үзебез. Күп уйлама, бигрәк җиңел бу рәхәтне тою. Курыкма, монда сездән бездән башка беркем юк. Әйе, ә мин сине эзлимдер, күзләреңне эзлимдер. Аралардан югалма. Җырлыйбыз бергә. А Авыр сине табу. Өйгә кайтам ату. Ау. Тирә кара урман. Ау. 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 Сез әзерме биергә? Сез әзерме? Әйдә, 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 киттек! Йоу! Йоу, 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 йоу! Ау! Ау! Әйдә сез! Тирә кара урман Сине табам курыкма Ау! Әйдә сез! Тирә кара урман Ау! Әйдә биибез! Чау! Ау! Авыр сине табу Ау! Өйгә кайтам ату Ау! Тирә кара урман Ау! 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 Хәлләр ничек, дуслар? Әйдәгез катырак, хәлләр ничек? Рәхмәт сезгә бик зур. Илгиз Шәйхразиев һәм Ритмикон төркеменә алкышлар. Афәрин! Чын мәгънәсендә егетләргә. Зал кызды, сизәсеңме, Гөлназ? Ниһаять, без бүгенге кичнең иң кайнар кульминацион ноктасына килеп җиттек. Ел аланы номинациясе. А, Ел аланы номинациясе ул бик үзенчәлекле номинация, чөнки нәкъ менә җәйге аланнар аша аркылы балалар сәләт дөньясы белән таныша. Дөрестән дә, алан ул баланың сәлкешкә, студентның әйдаманга әверелгән урыны. Сәләт аланы ул кызыклы уку-укыту программасы һәм көчле атмосфера. Димәк, ел аланы игътибар экранга. Сәләт Имәнкәй. Бу аланда бер урынга 5 кеше дәгъва кыла. Сәлкешләрнең 65 проценты югары дәрәҗәдәге казанышларга ия. Сәләт Имәнкәй командасы Мирах интеллектуаль турнирының финалында өченче урын яулады. Сәләт Рухият. Икенче ел рәттән Биләр форумда иң яхшы бию номинациясендә җиңүгә ирешәләр. 2021-2022 елларда Сәләт Рухият аланы Сәмрух ел премиясе лауреаты. Рухият сәлкешләре һәр ел саен форумга барыр алдыннан үз куллары белән күбәләкләр тегәләр. Сәләт Яр Чаллы. Әлеге алан Биләр форумында узган Нәрсә, кайда, кайчан уенында икенче урынга лаек булган. Спортны үзләренең иң уңышлы юнәлешләре дип саныйлар. Быел Сәләт Яр Чаллы аланы сәлкешләренең 80 проценты Сәләткә беренче тапкыр килгән балалар. Сәләт тел. Сәләтнең профильле аланнары арасында иң күп гариза туплаучылар. Әйдаманнары ел саен Әйдаманнар ярышы проектында катнашучылар саны буенча беренче урында тора. Сәләт тел аланының кышкы сменасы сәлкешләре ел саен Яңа елны ике тапкыр каршы ала дип әйтә ала. Сәләт Раушан аланы. Раушан командасы Безнең фикер татар телендәге дебатлар лигасы кысаларындагы Ислам хезмәттәшлеге яшьләр форумының Евразия региональ үзәге белән берлектә уздырылган беренче дебатлар чемпионатында өченче урын яулаган. 2023 елда Сәләт Раушанның беренче кышкы сменасы узды, ә җәй көне аларның 30 сменасы ачылачак. Премиянең җиңүчесе Сәмрух символикасы белән кыйммәтле бүләкләр, партнерларыбыз бүләкләре, Фан-Салян мәйданчыгыннан акчалата премия һәм, әлбәттә инде, җиңүче дипломы һәм кадерле Сәмрух сыны алачак. Сәхнәгә Ел аланы номинациясе лауреатларын чакырабыз. Сәләт рухият! Сәләт тел! Сәләт Раушан! Һәм Ел аланы номинациясендә җиңүчене бүләкләү өчен кадерле кунагыбызны сәхнәгә чакырабыз. Каршы алыгыз, Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры Ринат Наил улы Садыков. Хәерле кич, сәләтлеләр, хәерле кич, әйдәманнар, сәлкешләр, хәерле кич, исәнмесез. Инде рәттән 8 ел Сәмрух ел премиясе белән сезне котлыйм. Беренчедән, иң зур рәхмәтләремне белдерергә килдем. Сез мине чакырдыгыз, шуның хәтле матур зал, шуның хәтле матур чакырган кунаклар. Бик зур рәхмәт сезгә. Икенчедән, менә беренче премия ул 2016 елда булды, минемчә. Ә икенче елга инде Сәләт хәрәкәте үз 30 еллыгын каршы ала. Шуңа күрә без дә, менә безнең министрлык аркасында да без правительство белән Сәләт хәрәкәтен тагын да үссен, тагын да зурайсын дип үстерәбез һәм аларны поддерживать итәбез. Менә бүген әле генә Тимур абый белән сөйләштек. Бер фикергә килдек. Сәләтнең нигезе алан. Шуңа күрә хәзер менә Ел аланы дигән премия, ул бик номинация дип әйтик, ул бик дәрәҗәле номинация. Шуңа күрә хәзерге Хәзер без конвертны алып чыгабыз. Рәхим итегез һәм конвертта җиңүче исеме, ел аланының исеме язылган. Йөрәкләре дөп-дөп килә. Язу күренде. Ел аланы ул Сәләт Раушан. Раушан ел аланы. Сез җиңүче хатирәсезне. Яшел төскә бүген буялган барлык йөрәкләр. Сәләт Раушан ел аланы. Ел аланы, Сәләт Раушан. Әйдәгез, залдан алкышлар безнең җиңүчеләргә, лауреатларга. Менә алар. Күпме эмоция, күпме җылылык һәм күпме кайнар атмосфера менә монда сәхнәдә һәм залдан килеп тора. Башта җиңүчеләр белән фото. Безнең алкышларыбыз астында, әлбәттә, һәм барлык лауреатларны дәшәбез күмәк фотога. Әйдәгез, хөрмәтле лауреатлар. Һәм әйдәгез, Раушанның җанатарларын тыңлыйк инде. Ел аланы Сәләт Раушан! Чын күңелдән котлыйбыз. Ренат Наилевичка зур рәхмәтләребезне белдерәбез әйткән сүзләре өчен һәм номинацияне җиңүчесен игълан иткәне өчен. Монда инде һәрбер алан үзләренең исемнәрен, үзләренең сөрәннәрен кычкыра. Дөрестән дә, минемчә, Гөлназ, һәрбер алан инде ул җиңүче. Алар бик зур эш эшлиләр. Тантанабыз ахырында бүгенге шатлыгыбыз белән уртаклашкан һәрберегезгә зур рәхмәтебезне белдереп, күп еллар дәвамында безнең белән булуыгыз өчен рәхмәт әйтәсе килә. Барыбызның да Сәләтнең төрле проектларында катнашканы бар. Киләчәктә дә Сәләт белән бергә үсәргә, Сәләт белән бергә яшәргә язсын. Дөрестән дә, мәңге яшәсен Сәләт, безнең төрле идеяләргә илһамландырып, төрле башлангычларыбызда булышып, хәрәкәтебезгә ярдәм итеп торучыларга олы рәхмәт. Премия катнашучыларына һәм җиңүчеләренә дә рәхмәтләребезне белдерәбез. Һәрвакыт алга барганыгыз өчен рәхмәт сезгә. 2023 елда да безне зур уңышлар көтәчәк. Сәмрух та, Сәләт тә сезнең үсешегезгә ярдәм итсен. Бергәләшеп үсергә, зур үрләр яуларга һәм бары тик алга барырга язсын. Ә киләсе җыр һәрберебезгә дә зур бүләк. Кабул итеп алыгыз. Әйдәгез, дуслар, биеп алабызмы әзрәк? Йо, йо, әйдәгез, басабыз урыннардан. Басабыз, басабыз. Йо! Биибез, биибез. Кем ничек тели? Yeah. Әйдә кара офыкларга нурлар булып таңнар ата, бездән нур булып тоелабыз. Зур урамнар арасында без сәләтнең мирасында, әйдә бергә без җыелабыз. Бергә! Сәмру кошы кебек янсын йөрәгең. Җәйге аланда сине күрү теләгем. Бердәм булганда йөрәкләр бу таңнарны эретерләр. Без җырладык бу сәхнәдә. Монда тик таныш исемнәр, әйтаманнар, баш җитәкләр, сәркеш итек кичә генә. Тагын бер кат. Яшә җирдә йөрәк тибешеңне тоеп. Хәзер сез. Йөрәк тибешеңне тоеп. Әйдә, әйдә. Yeah, ey, ey, yeah. Сәләтсез мондамы? Менә инде сигезенче Сәмрух премиясе концерты бетте тәмам. Җиңүчеләр, беренчеләр бүләкле алкышларда. Син афәрин, ул афәрин, барыгыз да финалда. Рәхмәт әйтергә онытма дустыңа, якыныңа. Алда гел, монда рәхәт бел. Акыл һәм рух һәм тел генә түгел. Кыш көне Сәмрух саклый җил давылдан. Җәй көннәрен күрешербез яңадан. Эй. Читтә генә карап торма, без бит бергә кыю атла, курыкма тый күңелеңне. Һәрбер йөрәк мәхәббәтне аңлатырга бит сәләтле, кушыл безгә той үзеңне. Бергә! Яшә җирдә йөрәк тибешеңне тоеп. Тагы! Яшә җирдә йөрәк тибешеңне тоеп. Бергә, бергә, бергә булганда йөрәкләр. Бу сәхнәдә, бу сәхнәдә. Кичә генә, кичә генә. Бергә булганда йөрәкләр. Эй, эй. Бу сәхнәдә, бу сәхнәдә. Куллар! Эй, эй. Кичә генә, кичә генә. Сигезенче Сәмрух ел премиясе шуның белән тәмам. Рәхмәт! Әйдәгез, барлык катнашучыларга, барлык залдагы кунакларга, бер-беребезгә һәм иң мөхиме Сәләткә рәхмәт әйтик, кул чабыйк. Яшәсен Сәләт! Рәхмәт, Сәләт! Безне берләштереп торучы! Алга таба да шулай бергә-бергә матур итеп яшәргә насыйп булсын. Киләсе елга кадәр! Күчкәндә җәйгә сулышы, кышкы даланың һәм нидер галәмдә үзгәрсә көчем тулышып, оча аламын алафыкка тикле илтә. Канатымда һәрбер иртә Җиңеп яшь җилләрнең барын Без кояштан өстә очабыз Сәмруг җәя канатларын Зәңгәр күкне кочабыз Без очабыз Көн алышкан мәлдә Ычкынса бәйдән яңгырлар Югалса вакыт. Гел.